Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Һөнәр шулай яңара. Казандагы халык сәнгате һөнәрләре техникумында профессионал дип аталган төбәк-ара ярыш тәмам. Күңел белән сайлау. Казанда начар күрүчеләр өчен 3000 дәнәгә якын махсус сайлау бюллетеннәре әзерләнгән. Бөекләрнең берсе Татарстанның халык артисты, мәшһүр музыкант, композитор Рәшит Мустафинны туган ягында искә алдылар. Бу атнада 15, 16, 17 мартта президент сайлаулары. Бу уңайдан Татарстан Республикасы рәисе республика халкына мөрәҗәгать итте. Хөрмәтле татарстанлылар, 15 марттан 17 мартка кадәр Россия президентын сайлау узачак. Күп милләтле илебез гражданнарының үз ихтыярын белдерүе тарихи әһәмияткә ия. Киләсе 6 елга дәүләтнең эчке һәм тышкы сәясәте юнәлешен билгеләячәк. Татарстан Республикасы бүгенге көндә Россия Федерациясенең терәк субъекты, гомум икътисадның төп күрсәткечләре һәм тормыш сыйфаты ягыннан алдынгы төбәк булып тора. Ватаныбызның куәтен ныгытуны, республикабызның алгарышына ирешүне максат иткән юлыбызны дәвам итү гаять мөһим. Махсус хәрби операция шартларында дәүләт башлыгын сайлау гражданнарның бердәмлеге күрсәткече булачак. Иртәгесе көннән республика буенча барлык муниципаль районнарда һәм шәһәр округларында 2700-дән артык тавыш бирү участогы ачыла. Сезне һәр вакыттагыча актив гражданлык позициясе белән тирәнтен һәм җитди уйланган карар кабул итәргә өндим диелә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгатендә. 3 көн дәвамында узачак Россия президентын сайлау көннәрендә республикада бәйрәм чаралары үтә. Ярминкәләр, мастер-класслар, балалар өчен эстафетлар һәм гаилә фестивале оештырыла. Сайлау көннәрендә Казанда гаилә белән сайлыйбыз фото бәйгесе кысаларында 3 автомобиль уйнатылачак. Анда катнашу өчен сайлау участокларында тавыш биргәннән соң гаилә белән сайлыйбыз дигән беләзек алырга кирәк. Шуннан соң гаилә белән фотога төшәргә һәм фотоны всей семьей на выборы Татарстан алга дигән 2 хэштег белән ВКонтакте социаль челтәренә эләргә кирәк. Сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә 40 сайлау участогында сәламәтлек нокталары эшләр дип көтелә. Сайлау участокларында тавыш бирүчеләргә бирелгән беләзекләр белән 3 көн дәвамында гаилә чараларында катнаша һәм җәмәгать транспортыннан бушлай файдаланып була. 17 мартта Акбарс арена стадионы территориясендә гаилә белән сайлыйбыз концерты уза. Сайлауларда трафареттан ничек файдаланырга? Казанда начар күрүчеләр өчен мастер-класс уздырдылар. Брайль шрифты белән махсус трафарет начар күрүчеләр мөстәкыйль рәвештә тавыш бирүдә катнашсын өчен чыгарылган. Барлыгы 3000 дәнәгә якын махсус бюллетеннәр әзерләнгән. Сүз уңаеннан мастер-класска казанлылар гына түгел, илнең башка төбәкләреннән мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр дә килгән иде. Халык сәнгате һөнәрләре техникумында студентлар белем алу белән бер рәттән үз юнәлешләрендәге конкурсларда да еш катнаша. Бүген һөнәри белем йортында профессионал дип аталган төбәк-ара ярыш тәмамлана. Һөнәрчеләр конкурсыннан Мөршидә Җихан репортажы. Халык сәнгате һөнәрләрен яңартып яшь буынга җиткерүче уку йорты өчен әлеге конкурслар даими дисәк тә ялгышмабыз. Биредә укучы студентлар төбәк ара гына түгел, халыкара күләмдә дә беренче урын ала. 28 февральдан башланып китте төбәк ара чемпионат профессионаллар дигән. 4 компетенциядә бара бит инде монда безнең ювелирлар, керамиклар, агранка һәм балчыктан уеп эшләмәләр эшләүче балаларыбыз инде. Шуның өчен бик балаларны төпле итеп әзерләдек. Ел буена әзерләнгән балалар үзләренең һөнәрләрен күрсәтәләр. Экспертлар инде безнең өчен дөрес иттереп сайлап алачаклар дип өметләнеп калабыз. Әзер булсагыз, 1, 2, 3 башлыйбыз.
Һәр эшнең җайы булган кебек конкурс башланганчы катнашучыларга күрсәтмәләр бирелә. Шимал әзер, эш кораллары да җитәрлек. Иң мөһиме вакытны дөрес бүлү. Тарелкалар ясыйлар, плиткалар ясыйлар, аларны бизиләр, печкаларны программировать итәләр, аланда печкада обжигать итәбез. Укучылар инде безнең төрле мәктәпләрдән, менә 121-нче лицейдан бар, адымнар бар, Куюкидан алгоритм мәктәбеннән бар. Алар барсы да бездә менә ел буе әзерләнеп, бүген инде чемпионатта катнашалар. Керамика белән эш иткәндә сакчылык кирәк. Ул ярылырга мөмкин. Шуңа да биредәге кызлар маникюр дип аптырамый. Алар үз һөнәренең остасы булу өчен ярыша. Жюри хузурына алар менә шушыңа охшатып бизәлгән тәлинкә һәм плитә тапшырырга тиеш. Ә биредә зәркәнчеләр мәшкиле. Әзер үрнәккә карап асыл ташлар кырлана. Махсус станоклар ярдәм итүен күз белән чамалауда кирәк. Конкурс шартларында кырлау бераз шүрләтә дә. Әмма остазлары аңлатуынча студентлар сынатмый. Нәтиҗәләр дә өметле булырга охшаган. Җиңүчеләр республика этабына уза. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Марат Чаббаров хезмәт җитештерүчәнлеге проекты чараларын гамәлгә ашыру турында сөйләде. Киңәшмәне видеоконференция режимында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов уздырды. Милли проект артык зур акчалар сарыф итмичә предприятиенең нәтиҗәлелеген арттырырга мөмкинлек бирә. 2019 елдан башлап әлеге проект нигезендә 250 компания теркәлгән, шуларның 47-се агросәнәгать комплекслары проект 3 баскычтан тора. 1 апрельгә кадәр республикада чәчү эшләре өчен бөтенесе дә әзер булырга тиеш. Әлки районында барысы да тәртиптә, бары тик чәчүлек техникасын кабат тикшереп карыйсы бар. Шунсында сызыкларга кирәк, районда кече хуҗалыклар да үсә бара. Авыл халкы дәүләт биргән мөмкинлекләрдән оста файдалана. Андрей Руслановның крестьян фермер хуҗалыгында 7 тракторы, чәчүлек комплекслары һәм сиптергечләре бар. Бөтен техника диярлек язгы эшләренә әзер. Учымнарны тукландыру өчен басуга беренчеләрдән булып ашлама таратучы махсус техника чыгачак. Земле влага хорошая. Не думаем, что будет засуха. Но готовимся к весеннему севу, к раннему севу. Техника готова у нас, семена есть. Удобрений вполне, у нас 78 килограмм на действующие вещества. Чәчү 300 мең гектар мәйданны тәшкил итә. Әлки районында чәчү эшләренә әзер. Ашламалар сатып алынган, ләкин шунсы кызганыч, ашлык сатып алу бәяләре элеккечә сиендерми. Вот 7 мы готовы отдать, а 6 рублей, 6,50 сейчас предлагает. Цена для нас как бы не устраивает, хочется вот развиваться, технику брать. Югары Әлки районында күршедә фермер Илдар Гыйләшев эшли. Берничә ел элек малларның баш санын арттырырга уйлый. Кече ферма төзү программасы ярдәмендә 600 меңлек бина төзи. Бүген монда 8 савым сыерым, тавыклар һәм үрдәкләр бар. Сөтне дә биредә эшкәртәләр. Иремчек каймакны район үзәгендә һәм якын авылларда саталар. Безнең 3-4 елга без расчётсаган. Төзегән шул ферманы. Булай 1 елда төзелде менә. Хөкүмәт бушкач. Хөкүмәт шул программа ташламасын, халыкка шулай булышса, халкына әзер халык күтәрелер дип уйлыйм. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам. Буа районы Яңа Чәчкап авылында Бөек Ватан сугышы ветераннары турында китап чыгарылды. Шушы көннәрдә авыл мәдәният йортында басманы тәкъдир итү булды. Басма турында тулырак итеп алдагы язмада. Исемнәре белән искә алык дип аталган китапның авторлары ике, берсе Газимҗан Шәрәфетдинов, тумышы белән Яңа Чәчкап авылыннан. Аның автордашы Ринат Хәсәновның да тамырлары әлеге авылга барып тоташа. Соңгысының үз авылы югарылашы ветераннары турында китап язу тәҗрибәсе дә бар. Бирек тә хәбәрсез югалганнар турында архив документларын барлаганда ярап куйды ул. Эзләнүләр bir yıldan артык булды. Чөнки архивлардан оборона министрлыгы архивыннан бу һәрбер сугышны эзләп табу бик җиңел эш түгел.
Китапта 234 яңа шеш каплы турында язмалар бар. Материалларны туплау вакытында әле тагын 40лап сугышчының исемен авылның истәлек тактасына кертергә кирәклеге ачыклана. Шулай ук хәбәрсез югалганнар турында да яңа мәгълүматлар табыла. Гади генә әйтеп әйтсәк, кулыбызда сугышта катнашкан кешеләрнең архивы дип әйтүдә хата булмас. Бу бик зур хезмәт куелган. Бу китап Ватан сугышын искә төшерү безнең аталарыбыз, бабаларыбызның батырлыклары, аларның язмышлары белән кызыксыну. Китап 250дән күбрәк данәдә нәшр ителде. Аны бастырып чыгару чыгымнарын күтәрергә Казандагы бу аяк ташлыгы булышты. Хәтер бер вакытта да күгәрергә тиеш түгел. Һәр вакытта да яңартылып торырга тиеш. Һәм ул бик безнең өчен, безнең җәмгыять өчен, бигрәк тә яшьләр өчен бик зур зарури хәл. Ихтыяҗ туса, китапны чыгаручылар истәмә тиражда да бастырырга әзерләр. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. 31 мартта Казанда узасы 8-нче Fashion ифтар буенча матбугат конференциясе булып узды. Хатын-кызлар арасында популярлашып киткән модалы ифтарны 6 апрель көнне беренче тапкыр Дубай шәһәрендә дә үткәрергә җыеналар. Fashion ифтарның төп максаты хатын-кызларны берләштерү һәм күптән түгел яулык япкан мөслимәләргә үз стилен табырга булышу. Чарада татар милли брендлары белән танышу һәм сатып алу мөмкин. Һәр елдагыча кунаклар арасында кече хаҗга 2 юллама да уйнатылыр дип көтелә. В этом году мы остались на прежней площадке Акбарс Retro Cars. Без быел да Fashion ифтарны Акбарс Retro Cars күргәзмә үзәгендә уздырырга булдык. Дресс-код быел катгый куе яшел төс, куе яшелнең 9 төрен без социаль челтәрләребезгә урнаштырабыз. Киемнәрдә татар милли бизәкләрен, бизәнү әйберләрен куллану хуплана. Быел чарага бер тапкыр гына куллана торган QR-код аша керергә мөмкин була. Россия елгалары буйлап уникаль сәяхәт. Безнең илдә 2 миллион ярымнан артык елга бар. Бөтен Россия дәүләт телерадиокомпаниясенең Зур Истоки дип исемләнгән мультимедиа проекты гасырлар дәвамында безнең илнең күп милләтле куәте, мәдәни коды барлыкка килүе турында сөйләячәк. 16 сәгатьлек сәяхәт бүген 14 мартта Халыкара елгалар көненә багышланган. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Кама турында, аның ярларында шәһәрләрнең, яңа заводларның ничек үсүе, республика икътисадын ныклы су җепләре белән ничек бәйләве, анда яшәүче кешеләр турында сөйли. Марафон Истоки смотрим.ру онлайн платформасында 14 мартта иртәнге 8-дән башланды. Шулай ук безнең сайтта һәм социаль челтәрләрдә старт алды. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең озак еллар буена баш дирижеры булып хезмәт юлы узган Татарстанның халык артисты, мәшһүр музыкант, композитор Рәшит Шәкүр улы Мустафинны туган яга Балтачта искә алдылар. Тулырак итеп алдагы язмада. Ул кичтә районның мәдәният үзәге шыгрым тулы иде. Тамашачылар Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгышын аягүрә басып, алкышларга күмеп каршы алды. Әле кайчандыр шушы коллективның түрендә Рәшит Мустафин үзе дә бар иде. Аның төрледән-төрле музыка уен коралларында уйнавы тамашачылар күңелендә уелып калган. Ул татар халкы өчен яшәде, татар музыкасы өчен янып киеп яшәде. Татар халкының тарихына алтын хәрефләр белән язылып куелган шәхес. Рәшит Мустафин бала чактан ук гармунга гашыйк була. Музыка училищесын тәмамлаганнан соң Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә баянчы булып килә. Соңрак әлеге оркестр белән җитәкли. Шул ук вакытта яраткан уен коралларын бер кайчанда кулыннан төшерми. Ул инде менә Венера Хасанова Гараева белән мине менә ансамбльгә килгәннән бирле үз канаты астына алып, иң беренче менә профессиональ сәхнәгә чыккан адымнарымны инде мин аның кул астында, аның канаты астында башладым дисәм дә була. Менә ничек җырларга кирәк, ничек җиренә җиткереп җырларга кирәк, бөтенесе менә Венера Хасанова белән алар миңа Рәштабы икесе өйрәттеләр. Рәшит Мустафинга Ходай Тәгалә барысын да мулдан биргән. Талантны да, талантлы дәвамчыларны да. Алма агачыннан ерак төшми, улы Искәндәр консерваторияны тәмамлаган музыкант. Аранжировкалар ясаучы, студияда тасмаларга язучы оста. Кызы Ләйсән биюче, профессиональ хореограф. Гомумән, аның нәселе үзләренең талантлары белән шаккаттыра һәм сокландыра. Он всегда был для меня большим авторитетом.
Минем өчен ул һәр вакыт үрнәк булды. Мин дә аның кебек музыкант. Ул биргән киңәшләрне һәр вакыт истә тоттым. Бәйрәмне оештыручыларга һәм җитәкчеләргә зур рәхмәт. Это большая моя гордость. Әтием минем өчен зур горурлык. Аның хезмәте милләтебез казанышы дияр идем. Ул татар сәнгатенә генә түгел, дөнья мәдәниятенә дә зур өлеш керткән шәхес. Я рада, что память о нем хранится в сердцах земляков. Рәшит Шәкүр улы якташлары, дуслары, коллегалары, туганнары күңелендә саклануына мин бик шатмын. Аның исеме урамнарга, мәктәп сыйныфларына, музейларга бирелә. Рәшит Мустафинның җыр һәм бию ансамбленә керткән хезмәте бәһаләп бетергесез. Чөнки бүгенге көндә дә ансамбленең концертларында ул эшкәртеп калдырган музыкаль әсәрләр яңгырый. Фәннур Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бүгінге шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Бүген изге Рамазан айының 4нче көне. Ифтар вакыты 17 сәгать 46 минутта. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.